Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Шаллыда 65-03 йортында төзелеш эшләрен яңарттылар. Шәһәрдәшләр фатирларына кайчан күченер, Гүзәл Шихапова ачыклады. Урам һәм проспект исемнәре хата белән язылган. Шәһәр мәгълүмат такталарындагы булган кимчелекләрне Мәрьям Файрушина ачыклады. 25 майда соңгы кыңгырау урынына укучылар имтихан тапшырачак. Каникулларда имтиханнар һәм яллар ничек оештырыла? Проблемалы булып саналган 65-03 йортында төзелеш эшләре яңартылды. Яшьлек проспектындагы 9 хатлы йортны 2011 елда төзи башладылар. Тапшыру вакыты гел кичектерелеп торды. 4 ел элек төзелеш бөтенләй туктатылды. Оешманы банкрот дип игълан иттеләр. 100гә якын гаилә фатирсыз калды. Бу көннәрдә төзелеш эшләре яңартылды. Объектта профит оешмасы эшли. Шәһәрдәшләр зарыгып көткән фатирлар кайчан әзер булыр? Гүзәл Шихапова сюжетында. Эшләр башланыр алдыннан белгечләр объектны тикшергән, күп санлы хаталар ачыкланган. Бирдә техник шартлар үтәлмәгән дип аңлаттылар профит оешмасында. Дәүләт төзелеш буенча күзәтчелек органнары билгеләгән хаталарны төзәтәсе бар әле. Шуннан башка төзүчеләр эшкә керешә алмый. Практически начиная со свай, ростверки все скрывали, проверяли, и практически все этажи, все изделия. Потому что очень много изделий, железобетонных изделий с недостаточным армированием. Есть железобетонные конструкции, которые не выдержали прочностные характеристики несущие конструкции. Поэтому часть конструкции мы будем усиливать, часть конструкции просто будем проводить испытания. Если испытания выдержат, то в таком виде оставляем. Хәзерге төзүчене сыйфат мәсьәләсендә күп нәрсә канәгатьләндерми. Любитель спрашивает, сколько денег, сколько денег. Вот сколько денег. Куда не смотришь, не глянь, она по расценкам вот этой копейки пройдет, а столько тут трудозатрат, потому что все вручную приходится сделать. А нам вручные операции это никто не пропустит. Төзү эшләренә керешер өчен хаталарны төзәтергә 2 айлап вакыт кирәк. Демонтаж эшләрен башкарасы бар. Тәрәзәләрне алмаштырырга электрика, сантехника системаларын үзгәртәсе бар. А штукатурка, такая штукатурка, она держаться не будет. Его обязательно надо сеткой обшить, его забетонировать, а потом уже штукатурить. Вот таких вещей тут очень много. Майда йортның түбәсен ябарга телиләр. 4 подъездлы йортны ел азагында куллануга тапшырырга ниятлиләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шаллыда яңа баш архитекторны билгеләделәр. Архитектура идарәсе башлыгы Алмас Идрисов үз теләге белән постын калдырып китте. Әмма Наил Мәхдиев аны бераз җиңелрәк эшкә урнаштыру теләге барлыгын яшермәде. Алмас Идрисов урынына 2009 елда Казан дәүләт архитектура төзелеш университетын тәмамлаган 31 яшьлек Василий Набиуллинны билгеләделәр. Моңа ул шәһәр төзелешен үстерү идарәсендә архитектор булып эшләгән. Шаллыда күп кенә мәгълүмат такталарында Урам, проспект һәм җәмәгать транспорты тукталышларының исемнәре хата белән язылган. Билгеле булганча, мәгълүмат такталары кешегә дөрес юлны табарга булыша. Машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр әлеге күрсәткечләргә еш игътибар итә. Иң күренеп торучы урыннардагы хаталарны Мәрьям Файрушина барлады. Хәсән Туфан һәм Шулман проспектлары кисешендә юл күрсәткече тора. Күрсәткеч бер, әмма хаталар берничә. Билгесез сәбәп аркасында Хәсән Туфан һәм Раис Биляевның исемнәре русчада, татарчада бер төрле язылган. Җиңү паркы тукталышының исемендә татарчага тәрҗемә итеп тормаганнар. Хәзер ул Парк Победы тукталышы. Сез менә мондый хаталарга ничек карыйсыз? Мондый хаталар яңа микрорайоннарда да күзәтелә. Мәсәлән, 65-нче комплекста капма каршы торган йортның берсендә бөек татар язучы Гадел Кутуйның исеме дөрес язылган, ә икенчесендә Адель Кутуй дип тора. Йортларда урамнарның исемнәре дөрес язылмаган. Татарчасы да, русчасы да. Һәрбер йортларда шулай куелып барыла. Йортларның исемнәре, урамнарның исемнәре дөрес язылганны күрәсе килә. Кафе уют тукталышына килеп җиткәндә урам күрсәткечендә яшьлек сүзенең русча язылышында сүз уртасында нечкәлек билгесе төшеп калган. Соңгы вакытта инде без туган телебезне саклау турында күп сөйлибез. Шуңа күрә менә шушы хатасыз язу, гомумән татарча язу ниндидер бер контрольгә алырга кирәк. Һәр вакыт бу көн үзәгендә безнең күз алдыбызда булырга тиеш. Шәһәрнең топонимика комиссиясында белгечләр теге яки бу урынга тиешле исем кушуны гына раслый. Калганы өчен әлегә җитди эшкә алынган кеше җавап тота дип белдерделәр. Шәһәр күләмендә бу мәсьәләне күтәреп, шәһәрдә бер кешене табып
шын хатасыз язучысы, хатасыз тәрҗемә итүче кешене тапкан чиракта безнең менә шушы дөрес түгеллекләрне без бетерербез. Хаталар өстендә эшлиләр. Чаллы ТВ редакциясе даими рәвештә мондый хаталарны барлый. Шул рәвешле җаваплы белгечләрнең игътибарын җәлеп итә. Мәсәлән, 31-нче мәхәллә автобус тукталышындагы мәхәллә сүзен быел татарча хәрефләр белән язганнар. Мәрьям Файрушна, Динар Солтанов, Эльдар Шайдуллин, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Мәктәпләрдә соңгы кыңгырау 25 майда түгел, 24 майда шалтыраячак. Бу 25 майда чыгарылыш имтиханнары башлану белән бәйле. Быел 9 сыйныфны 5000 бала, 11 сыйныфны 1900 бала тәмамлый. Алар укуларын кайда дәвам итәргә тели? Җыен укучылар елын ничек оештыралар безнең сюжетта? Бердәм дәүләт һәм төп дәүләт имтиханнары Чаллыда 20 пунктта узачак. 2018 елда 11 сыйныфны тәмамлаучы 182 укучы укудагы уңышлары өчен Россия медале белән бүләкләнәчәк. Республика медале быел бирелми. Шәһәрдәге югары уку йортларында 1000-нән артык бюджетлы урыннар булуына карамастан, 11 сыйныфны тәмамлаучылар башка шәһәрләрне сайлый. 9-ны тәмамлаучыларның яртысыннан азы гына мәктәптә укуын дәвам итәчәк. В последние годы значительно увеличилось число школьников, желающих поступить в колледжи после 9 класса. В этом году 17 учреждений среднего профессионального образования готовы принять учащихся после 9 класса. Выпускники 11 классов планируют 98,7% обучаться в вузах. Җәен мәктәп укучыларын эшкә урнаштырыр өчен шәһәр бюджетыннан 7 миллион сум акча каралган. Балалар көн саен 2 сәгать эшләячәк. Хезмәт хакы 3700 сум күләмендә каралган. Җәен барлыгы 5000 тирәсе укучы һәм студентны эшкә урнаштырып күздә тотыла. Будут школьники работать в бюджетных организациях, на что выделены деньги из бюджета. Будут работать на предприятиях города за счет средств работодателей. На разных работах, в основном, это мелкие строительные какие-то работы, которые не угрожают состоянию здоровья ребенка. И, конечно, безопасный труд. 18 мең бала мәктәп яны һәм шәһәр читендәге лагерьларда ял итәчәк. Хәзер аларны башкарма комитет белгечләре тикшерә, кабул итә. Вот сегодня надо все отработать, все пищеблоки, все паспорта, все санитарные книжки. Так ведь называется, по-моему? Вот. Да, поэтому все допуски. Все самым принципиальным образом. У нас контролирующих надзорных органов выше крыши. Вот посмотреть надо. Пусть исправляют. Самая принципиальная позиция должна быть с вашей стороны. Рәсми рәвештә җәйге каникуллар 1 июньдә башлана. Бу көнне лагерьлар шәһәрдәге спорт комплекслары ачыла. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Эльдар Шайдуллин, Яңалыклар. Шәһәрдәшләрне июньдә 6 көнлек эш атнасы көтә. Татарстан Республикасы хезмәт, эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы матбугат хезмәте июньдә булачак ял көннәре турында хәбәр итте. 5 көнлек хезмәт атнасы булган очракта 10-нчы, 11-нче, 12-нче, 15-нче, 16-нчы һәм 17-нче июнь ял көннәре билгеләнә. 9-нчы һәм 14-нче июнь көннәрендәге эш вакыты 1 сәгатькә кыскартыла. Россия Федерациясе хезмәт кодексының 112-нче маддәсе нигезендә 12-нче июнь Россия көне бәйрәм көне булып санала. Быелның 9-нчы июнь шимбәдәге ял көне 11-нче июнь дүшәмбе көненә күчерелә. 15-нче июньдә Ураза бәйрәме. Иртәгә Рамазан аеның 8-нче көне Чаллыда сәхәр ашау 1 сәгать 05 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 19 сәгать 49 минутта башлана. Исегездән чыгармагыз, ураза ул ашау ичүдән тыелу гына түгел, барлык начар сүзләрдән һәм гамәлләрдән тыелу. Рамазан аенда ураза тота алмаган кешеләр уразаларын башка айларда тота ала. Бөтенләй тота алмаганнар исә фидия садакасы түләргә тиеш була. Фидия ураза тотмаган көннәр өчен бирелә торган садака. Ул акчалата түләнергә мөмкин. Бүгінгі амнашылар, мен Роза Хабибуллина сіздің білән сау болашам, исен сау болағыз. По совету дедушки, по совету мамы,
Съем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Европейский подход к лечению аденомы и простатита. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.